Чөнки без әби белән үстек, аннан соң бит инде шул әле 4-5 яшьләр, 6 яшьләрне хәтерлим, машина артыннан үги әтинең кызыл запорожцы бар иде. Шул кызыл запорожец артыннан чабам, мине алып китегез дип әйме. Алып китми. Ул әкрен генә күңелгә кереп калып баргандыр инде, ул җыелып баргандыр. Шуңа күрә мин әни белән якын булдык дип әйтә алмыйм. Бик шуңа күрә ул теге үлгәч тә әллә ни каты кайгырмадым мин. Аны өйдә үтереп чыктылар. Бу 90-нчы ниләр, 80-нчы еллар инде бу. Әни кибет, әни кибетче, сәүдә белән шөгыльләнәләр, ниләр шундый. Шуңа күрә өйдә үтереп чыктылар. Мин үзем кайтып таптым аның мәетен. Шул акча аркасында, байлык аркасында, шул сәбәп белән инде. Булгандыр инде анда бөтенесе дә ул вакытта бит инде сәүдәгәрдә нәрсәдер акча да бар, бөтенесе дә бар, сәүдә белән шөгыльләнгән кешедә. Шуңа күрә анда нәрсә икәнен белмим, һәм мин аны үтергән кешене үзем тоттым. Шулаймы? Ен кызыгы аннан 1 ел алда минем үги әтине үтерделәр. Пычак белән ишекне ачкач та бусагадан пычак белән кададылар. Һәм ул шунда ук үлде. Ирем була инде. Әйе, мин аның башына чүкеш белән суктым. Шунда үтерүченең башына чүкеш белән, шунда гына чүкеш ята иде. Мин дә ишек ачканда чыккан идем. Шунда ук чүкеш белән суктым да, шундан ук аны алып киттеләр. Әнине үтерүчене дә мин кем икәнен чамалы идем, кем булырга мөмкин икәнен, һәм кайда булырга икәнен мөмкин икәнен чамалы идем. Ул вакытта сотовый телефоннар юк бит. Тиз генә ашыгыч ярдәм чакырдым да, әле бәлки исәндер дигән ни бар иде. Җигердем шунда. Мин аны кыйнаганда, өстенә атланып кыйнаган вакытта милиция килеп керде дә, мине алып киттеләр. Үтерәсең икән, үзең утырасың бит дип. Шунда ул вакытта. Ә мин ул вакытта инде 17 яшьләрдә мине шактый инде көчле, хәзер шактый егет инде, көчле инде ул вакытта инде. Теге көрәшәм дә инде ул вакытта, нидә көрәш тә бар. Шуңа күрә теге спорт белән яхшы шөгыльләнгән вакыт. Шуңа күрә мин инде бәлки үтерә дә алган булыр идем. Кызыбрак китеп. Чөнки аннан соң карадым, минем куллар инде шишенеп беткән иде. Икенче көнне карыйм, куллар менә анда ниләр яралы беткән иде, нидә. Аннан соң мин аны тиз генә күрмәдем. Шактый димбәсләгәнмен. Аны утырттылармы син? Утырттылар. Мин аннан соң уйлап йөрдем әле. Мин әйтәм, кайтсын гына әле дип тә йөрдем әле. Үги әтине үтерүчегә андый ни булмады. Әнине үтерүчегә, ничектер кайтсын гына дип инекәш тә йөрде әле аны. Кайтсын гына дип. Беләсезме, вакыт дәвалый. Бөтенсен дә оныттыра. Әле теге үземне утырткан кешене дә уйлап йөргән идем. Кара әле мин әйтәм, шул хәтле нахак, шул хәтле ни булды? Мин әйтәм, кайтыйм гына әле дип йөрим, әйме? Елда 10 ай эчендә бер нинди калмады. Чөнки анда уйлыйсың, берәйберне уйлыйсың. Кара әле, минем бит инде булай карап тырышка бар иде бит инде гынахлар. Тиктималдан гына утыртылмаган бит инде, тиктималдан гына бирелмәгән бит инде бу. Әйме, һәм үзеңнең гаипләреңне эзли башлыйсың. Һәм шуларны җинаятьләр кодексының статьяларына, маддәләренә куеп карыйсың да, уйлыйсың, бу маддә белән булса, мин шуның хәтлегә утырасы булганмын икән.